Халык арасында автосәяхәтләргә кызыксыну арты. Россиядә туризм һәм кунакчылык милли проект кысаларында автосәяхәтләрне үстерүгә зур игътибар бирелә. Милли проектлар кысаларында туристлык маршрутлары киңәйтелә. Хәзер халык илебезнең истәлекле урыннарына шәхси машинада баруны өстенрәк күрә. Мондый форматтагы ял маршрутларны юлда үзгәртергә, матур урыннарда тукталырга, ошаган җирләрдә озаграк булырга һәм яңа юнәлешләрне үз ритмында өйрәнергә мөмкинлек бирә. 2025 елның сентябрь-октябрендә милли приоритетлар Россия Федерациясе Икътисади үсеш министрлыгы, финанс тикшерүләрнең милли агентлыгы, аналитик үзәге үткәргән Россия буенча автосәяхәтләр сораштырулары мәгълүматларына караганда, халыкның 62% мондый сәяхәтләрне парлап уздыра. 43% балаларны да үзләре белән ала, 33% башка гаилә әгъзалары белән бергәләп бара икән. Туризм һәм кунакчылык илкүләм проекты ярдәмендә үсеш алган путешествуем.рф милли туристлык порталы ил буенча 130дан артык әзер маршрут тәкъдим итә. Алар арасында Үзәк Россия, Рус төньягы, Көньяк һәм Төньяк Кавказ, Идел буе, Урал, Себер һәм Ерак Көнчыгыш буенча сәяхәтләр бар. Автосәяхәтләр өчен 2023 елда иң популяр юнәлешләр арасында Татарстан 16нчы урында булса, 2025 елда ул 3нче баскычка күтәрелгән. Бу М12 магистрале барлыкка килү белән бәйле. Райондашлар арасында автосәяхәт кылырга яратучылар күп очрый. Апас районы үзедә автотуристларны җәлеп итә. Ул Казаннан 109 километр ераклыкта. Казан-Ульяновск автомобиль юлында. Каратун тимер юл станциясеннән 11 километр көньяк-көнчыгышрак урнашкан. Район аша Р241 автомобиль юлы уза. Апас районы табигате күпкә бай. Монда урманнар, елгалар, күлләр бар. Табигатьнең матурлыгы үзенә җәлеп итә. Аның тарихы да бай. Район территориясендә таш гасырдан алып Идел буе Болгары, Алтын Урда һәм Казан ханлыгы чорына караган 120дән артык археологик һәйкәл табылган. Район 2025 елда сәнәгать үсеше буенча республикада беренче урында. Сөт комбинаты бүгенге көндә иң мөһим проектларның берсе булып тора. Предприятиедә сыр җитештерү һәм кыры сөт җитештерү буенча заманча цехлар эшли. Шулай ук Ярател Апас кошчылык фабрикасында үз эшен уңышлы гына башлап җибәрде. Бирдә елга 655 миллион дәнә йомырка җитештерү планлаштырыла. Апасның набережная Табар елгасы яр буе да бик күпләрнең яраткан ял итү урынына әверелгән. Районда машина белән килүчеләргә машина кую урыннары, яктыртылган чаңгы юлы, кирип җылыну урыннары, учак ягу мәйданчыклары, балык тоту урыннары, су коену, кызыну урыннары да булдырылган.